Айдар, синең өчен бию нәрсә ул? Миңа бию это как моя жизнь. Вот. Я этим живу, этим и работаю. Сәлам, минем исемем Айдар, мин Чаллы шәһәрендә яшим. Минем ТикТокта 1 миллион подписчик бар. Самое как бы изначально для меня это музыка. Если миңа ул нравится, бик, то минем танец будет лучше. Вот. Если миңа музыка не нравится, то он будет, ну, шундый посредственный шулай. Бию сиңа нәрсә бирә менә? Нинди Нәрсә бирә? Максат синең менә биюне кешегә күрсәтүме, үзеңә рәхәтлек алума? Юк, үземә, беренче урында үземә. Аннары кешеләргә уже. Ничек ошый, кемгәдер ошый, кемгәдер ошамый. Ә нигә Тузелити? Минем просто никнейм был баштан Туз, потом просто прибавил әз генә. А болай ничего не означает. Просто шулай баштан Туз иде, аннары әз генә прибавил и шулай. Туз иде. Ә, Туз. Ага. Менә син бию белән кечкенәдән шөгыльләнәм дидең инде. Ә менә социаль челтәрләрдә танылу менә сиңа ничек килде? Ну, менә шул не Инстаграмдан башлап тора инде. Ничек бул, ничек булды ул менә кыскача сөйләп китсәң менә? Ну, башта менә үзебез генә ни шулай үзебезгә снимали, снимали. Баштан беркем дә күрмәде. Что-то пытались менә выступать анда урамда. Бөтенесе болай мимо проходили. А хәзер, допустим, если танцуем, то уже подходят. То есть потому что узнают. Вот. Шулай, ничек, ну, менә шулай баштан снимали, аннары ничектер пабликка Чаллыга куйдылар да инде, шуннан башланды. Ә, шуннан башланды. Әйе, әйе. Ә менә ничек булды ул менә, син уяндың да күрдеңме, мәсәлән, син ничә кеше караган? Менә шуны искә төшер әле. Хәзер баштан, короче, я танцевал, и иногда менә, ну, просмотров вообще не было, да. И мин делал перерывы, 2 месяца ничего не выкладывал, например. Бу Инстаграмда? Әйе, Инстаграм, Инстаграм. Мин ТикТокны белми идем вообще. Вот, шунда выкладывал, и бер нәрсә не набирала. И, то есть, где-то шундый зур перерыв ясап, бернинди зур прогресс белән возвращаться итә идем. Вот. И, значит, бер тапкыр шулай, ничә яшь, как раз 24 яшьтә, вот, 24 тулган иде. И туган көндә, менә опять через 2 месяца я вернулся, залил. И менә шунда нишләптер башланды ул. «Витаминка» дигән Тима Белорусскийны, вот шул, шуны да ниткәндә снимал. И аны, короче, күрделәр ниндидер зур паблик баштан, просто ниндидер профиль. Анда 100 мең набрал, но я там не был отмечен. Меня не отметили. Вот. Шуннан где-то, наверное, бер 50 кеше килде миңа Инстаграмга. И шуннан аннары кемдер Чаллы онлайнга ниткәннәр, скинули. И Чаллы просто миңа язмыйча сразу опубликовали. Мин керәм Инстаграмга, минем анда 300 подписчик бар иде. Кердем, анда минем 1600 ме шунда. Да, я вообще в шоке был. Ну, башта аңламадым, аннары миңа объяснили то, что меня опубликовали. Вот. Анда прям синең ни белән опубликовать иткән? Әйе, әйе, с отметкой совсем, вот. И в истории анда. Вот. Анда ничә, где-то, наверное, 50 мең просмотр булгандыр инде. Вот, шуннан керделәр кешеләр. Вот. И аннары шуннан ук менә нишләптер и Инстаграмда, и ТикТокта, то есть ТикТокка мин вот шул туган көндә тоже опубликовал. И анда Ничәсе синең туган көнең? Әйе. Нинди көн? А, нинди көн? 15 ноябрь. 15 ноябрь 2019 елда получается. Так, да, получается. Вот. И ТикТокта шунда керде рекомендация анда инде. Рекомендация попадаешь, и анда просмотр и так далее. Вот, и шунда да керде, короче, шунда да бара башлады, әкрен генә. Анда каты түгел, әкрен генә. Вот. Шулай, беренче тапкыр шуннан башланды инде. Ә социаль челтәрләрдә бүген синең ничә подписчик бар барлыгы? Хәзер Инстаграмда 16 100 подписчик, ә ТикТокта анда 1 миллион да 30 тысяч, по-моему. 1 миллион подписчик ТикТокта, син аларны ничек җыйдың? А, үзе җыелды ул, бер Менә нәрсә. ничә, күпме вакыт аралыгында? Так. Можно сказать, на самом деле, что менә туган көннән башлап, потому что до этого минем, наверное, ну, где-то 1000 бар иде. Так что менә, получается, сколько? Прошло с 2019, вот. Ә ни өчен нәкъ менә шаффл дигән биюне син сайладың? А, Популярмы? Юк, популярный түгел, просто менә күргән идем, бер малай танцует анда видеода. Аның никнейм Гурера Джах. Анда ниндидер фестивальдә танцевать иткән ул. Шуны күрдем дә, и мин аны ни, хискә төшердем, то что кайчандыр күргән идем мин ул биюне и хотел научиться. И менә как раз шуннан башлаган идем, шул малайны күреп. Ә бүгенге көндә менә шаффлны бит инде иң трендовый, модный бию диләр, ул дөресме? Ну, ТикТокта әллә? Да, ТикТок, да, вполне, конечно. А былай, ну, не сказать то, что это прям известный танец на самом деле. Аны әз бииләр. Ә син әйтә аласыңмы, что син бүгенге көндә ТикТокта аны популярлаштырасың дип? Менә ул нигә аны Ну тренд да, в дип какой-то атыйлар? степени, конечно, развиваю, да. Ә менә синнән күреп, шуны бии башлаган, Да, бит алып бара конечно, башлаганнар да. күпме? Андый кешеләр, да, күп. Хотя бы даже взять моих учеников, которые учатся у меня. Они все хотят. Даже готовы просто на залсыз, бер нәрсәсе урамда учить. Вот, так что. Аңлашылды. Ә менә әйт әле, син ТикТокта 1 миллион подписчигың бар. Әйе. 16 мең подписчик Инстаграмда. Аңлавымча, син аха рекламалар да ала башладылар. Әйе. Синең менә танылгач, менә бу танылуның иң бөек ноктасы кайчан килде име? Һәм синең тормышың ничек үзгәрде? А, менә первый где-то узнаваемости шул Мэвл Потамушка иде. Как раз шуннан без бара идек, например, урамда, и безгә, например, шулның җырның сүзләрен напевали. То есть менә шулай ничектер узнают. Либо анда әйтәләр, тиктокеры, там вот так что-нибудь. Шулай. Вот шуннан Ә син таныша. белән фотога төшә башладылармы, ничек? Әйе, фотографируется, подходит анда. Шундый. Когда у меня говорят там роспись диләр, мин анда, это, мне уж смешно это. Ну, сфотографироваться, да, Прям могу. автограф сорыйлар. Әйе, әйе. Ә Ну, кемнәр синең аудитория менә бүгенге? Кемнәр сине таный? Наверное, күбесе ни, бәләкәй малайлар, бәләкәй кызлар, ну, так, например, 13 яшьлек максимум, максимум. Но бывают и взрослые люди, то есть и 40 яшьлектә, 50 яшьлектә подходят, так что. Но күбесе менә шул бала чаклы, потому что ул TikTok шундый ни инде, бала чаклы. Балалар өчен, Әйе, яшүсмерләр өчен. Да. Аңлашылды. Ә менә тормышың ничек үзгәрде дип сорадым инде, инде шуңа әйләнеп кайтсак менә. Син менә социаль челтәрләрдә танылу алганчы синең тормышың нинди иде? Мин вообще баштан бер нәрсә дә эшләми идем. Где-то 18 ел вообще бер нәрсә эшләми идем. Вообще. Аннары, короче, где-то с 19 яшьтә мин просто спорт белән начал заниматься. Спорт. Аннары турник. Турникта, то есть стрит воркаут дигән ни бар бит инде. Вот шунда элементы начал делать, еще что-то. Шуннан киттем паркур дигән нигә инде. Әйе, вот шунда паркур белән бер ел где-то мин заниматься иттем дә и травма получил. Вот когда я травму получил, мин вспомнил то, что я хотел танцевать. Вот. И шуннан пошло поехало. Ә инде мәсәлән, акча мәсьәләсенә килсәк, син ничек яшисең, нинди кайдадыр эшли идеңме син? Әйе, подрабатывал, например, то есть грузчик, шундый нинди ниләр. То есть акча кирәк иде, и где-то ничектер находить. Поэтому и когда я и паркуром занимался, мин тоже пытался снимать, но это не сильно популярно было. Вот. Син подрабатывал һәм инде үзеңнең яраткан ниндидер шөгыль белән Да, шөгыльләндең. Да. Ага. Ә кайда укыдың? Мәктәпне закончил 9 класс, аннары киттем автомеханикка, доучился до четвертого курса и понял то, что это вообще не мое, я, ну, берничек тә не понимаю анда бер нәрсәдән дә. Ну, больше, знаете, күбесе дә менә шулай для родителей укыйлар бит инде. Вот, просто чтобы диплом был, но алай, ну, просто я понял то, что это неправильно. Но все равно в итоге я много времени потерял же, то, что четвертый курста гына аңладым. Вот. Шулай. Потом киттең. Әйе. Ә аннары соң? Вот киткәч, мин Мин что, бер нәрсә дә белән не занимался. Утырдым где-то, наверное, ну, полгода точно дома. Просто так вот. Ну, наверное, переосмыслил, может, в какой-то степени свою жизнь. Вот. И шулай, спортка. Ә син бүгенге көндә менә ничә сум акча эшлисең? Ну, болай фиксированной суммы нету, но, например, бу айда где-то 40 мең эшләгән идем. Шулай. Это на рекламе. Әйе, әйе. Син үзеңне бүгенге көндә менә известный итеп сизәсеңме? Юк, юк. Нишләп? Ну, я думаю, это не настолько сильно просто. Ну, минем шәһәрдә, да, может быть, ниндидер такой 50 на 50 вот шулай. Ә болай, ну, нет, наверное, нет. Ну, хәзер бит инде шундый заман, то, что популярными становятся, наоборот, уже те, кто вообще, ну, больше популярных людей, чем непопулярных уже становится, потому что һәр ТикТок, который, да, с нуля просмотров ты можешь сразу взлететь, да, потому что шундый инде, алгоритм бит инде. Поэтому я думаю, сейчас очень легко. Вот, и, ну, прям сильно известность не чувствуется. Мәктәптә бит инде, мәсәлән, син преподавать итәсең, ну, менә итәчәкмен дисең, карантин беткәч. Ә сиңа не проще булачакмы, мәсәлән, үзеңнең мәктәбеңне ачып җибәрү? Әгәр сине беләләр икән, сине күрәләр, Ну, это сине что таныйлар, спрос күп. Шул ук бит инде ул, шул ук. Просто үземнең мәктәптә, может, әзрәк күбрәк приносил, но не настолько, чтобы уходить от тех, кто менә безгә яхшы нитте. Ә менә белүемчә, синең Инстаграмда да бит татар җырларына биюләрең бар. Әйе. Алар ничек менә, гомумән, аларны караулар күп булдымы, әллә инде барыбер рус телен? Әйе, күп булды анда. Мин әле просто с последний момент не пробовал делать. Думаю, хәзер дә күп собрала бы. Просто не ничектер вакыт юк иде татарча нитергә, болай да. Ә менә татарча контент булдырганда социаль челтәрдә ул нинди, мәсәлән, син нәрсәгә ориентируешься дип әйтәм инде? Татар музыкасында, когда татар ищу? музыкасы ул әйе, ул популяр булыр. Юк, юк, популяр, ансы без разницы, просто менә бит. Если анда бит быстрый, то мы можем быстро танцевать. Все. Единственное, на что ориентируюсь. Нинди җыр булу мөһим түгел анда. Юк. Әйе. Но синең яхшы карадылар инде, бит, татар телле видеоларыңны. Әйе, просто күбесе менә зур, взрослые люди подходят как раз таки, которые узнали меня по татарским. Татарлар, Әйе, татарлар әйе. күбесенчә ну, өлкәннәр. Әйе, это же вы по татарски танцевали, это же вы менә шулай дип. Әйе. Вот. Сиңа андыйлар да киләләр прям. Әйе, менә, бәләкәйләр, которые татарский видят, они подходят, ә менә зурлар, алар, менә, это же вы по татарски танцевали, диләр дә, и шулай. Әйе. Ә синең, по-моему, татар блогерлары белән дә юкмы проектлары? Ансы, менә белмим, разглашать можно или нет, миңа менеджер язган, что без выступали анда, ниндидер зур артистның, инде теге нәрсә ул, нәрсә дип аталасың әле ул? Җыр, подтанцовка? Как они, әйе, подтанцовка, но как у них называется, когда они ездят по стране и А, гастрольләр. Гастроля, әйе. А, Вот. татар артистыныңмы? Әйе, анда бер көндә өч мең, типа платят, и анда можно было бы вот за все гастроли 500 мең эшләргә, но анда пока еще неизвестно, то есть мы должны прислать, менә татарские, они прислали 3 песни, мы должны сделать. Ә, Вот, сез ниндидер станцевать. бию күрсәтергә, ниндидер Әйе, если связкалармы, бию? А если без должны ж вот под это сделать, а наверное, если это зайдет, то они уже решат. Ул танылган артист кем икәнен әйтмисең инде, да? Ну, я на самом деле даже не помню. Ну, ниндидер апа инде шунда. Айдар. Билгеле артист инде. Әйе, ну анда, ул ни артистның 200 мең анда подписчика бар. Но мин оныттым, ничек исемен оныттым. Аңлашылды. Аннары тагын Әйе. татар, кемдер язган әле тоже. А, безнең музыкага нәрсәләр ясагыз дип шунда, нәрсә шулай яза иде. Аннары мин это платно дип дигәч, алар всё. Сиңа, теге спрос башланды инде, ихтыяҗ. Әйе, Сине ну, күрә башладылар. да, да, да.